Hayırlı irte, ilning tüp telekanalında Tatarstan yanılıkları, stüdiyada Çulpan Emiri, bizden bugünkü çıkarılıştı. Tatarstan Prezidenti Rüstem Minnihanov'ның yüklemesi boyunca mobilizatsiyalanuvchilar oilələrin qoyğurtuğu nişik ütəli. Bu rayonundan bizning maxsus reportaj. Noyabrdan bütün il boyunca kuzgi chaqirilish boshlandi. U g'adatiy plan tartibida boshqariladi. Мәскәүдә Обилимпикс milli чемпионаты tamamlandı. İl күләм yarışının finalında bizning komanda ничәнче урынны яулады. Noyabrdan bütün il boyunca kuzgi chaqirilish boshlandi. Rossiya Оборона Министрлыгында аңлатуларынча, chaqirilish kampaniyasi Ukrainada maxsus harbiy operatsiya o'tkaru bilan bәйле түгел. Bu haqda to'liq мәгълүмат bilan таныштыру өчен сүзне Ания Гыйбадуллинага бирәм. Хәерле иртә, Ания. Хәерле иртә, Чулпан. Россия Оборона Министрлыгы хәбәр иткәнчә, чакырылыш чаралары елдагыча план тәртибендә Россия Федерациясе законнары белән билгеләнгән срокларда үткәрелә. Дөрес, аның вакыты илешчә мобилизация үткәрелү сәбәпле бер айга соңрак башланды. Шунысын да әйтергә кирәк, быел хәрби хезмәткә чакырылучылар саны 2021 елның көзе белән чагыштырганда кимрәк булыр дип планлаштырыла. Егетләрне гаскәрләргә җибәрү вакыты дип ноябрьнең 1 декадасы билгеләнгән. Республикада муниципаль районнарда һәм шәһәр округлары 49 чакырылыш комиссиясе эшкә кереште. Татарстанның хәрби комиссары Сергей Погодин Татар-информга хәбәр итүенчә, быел 3000 татарстанлы армиягә алына. Хәрби хезмәткә чакырылучыларның махсус хәрби операция зонасына җибәрелмәве турында аерым басым ясап әйтелә. Чакырылыш буенча алынган хәрби хезмәткәрләрнең хезмәт итү срогы беткәч, алар үзләренең яшәү урыннарына кайта, дип белдерде Татарстанның хәрби комиссары. Чакырылыш буенча тулырак белергә теләүчеләр өчен исегезгә төшерәбез, барлык кирәкле мәгълүмат Россия Федерациясе Оборона Министрлыгының рәсми сайтында урнаштырылган. Моннан тыш Татарстан Республикасы интернет порталында Татарстан Республикасы хәрби комиссариаты дигән бүлек бар. Бүгенге менә шулар иде, Чулпан. Бик зур рәхмәт, Ания. Республикабыз районнарында мобилизацияланучы ир-егетләр ватан сагында торганда аларның гаиләләренә һәр даим ярдәм күрсәтелә. Буа районында да бу нисбәттән район башлыгы махсус операциягә киткән күп балалы Әхсәновлар гаиләсе белән очрашты. Бу турыда тулырак киләсе язмада. Ольга Әхсәнова инде 2нче ай бер үзе 4 бала тәрбияли. Гаилә башлыгына повестка сентябрь башында килә. Балалар да барысын аңлый, аларга да авыр ди күп балалы әни. Бигрәк тә уртак кызлары Мәрьям әтисенең китүен авыр кичерә. Слово папа у нас в доме произносить нельзя, у нас истерика сразу. Утром постоянно ищет папа, где папа. По телефону, если по видеозвонку созванивались, у нее истерика постоянно. Булат Әхсәнов тимер юл гаскәрләрендә хезмәт итә. Өлешчә мобилизация кысаларында снайпер буларак чакырыла. Ничек кенә авыр булмасын, гаилә үз героена ышана һәм аның белән горурлана. Надеюсь, что вернется живым и здоровым. Тут вам вкусняшки. Район башлыгы Ранис Камардинов күп балалы гаилә белән аралашып, яшәү шартларын карады. Әхсәновларга волонтерлар ярдәме кирәк булуы да ачыкланды. Наш мобилизованный парень ушел из этой семьи, и он выполнял. Мобилизацияланган ир-егетләр кемнеңдер әтисе яки абыйсы бит. Без үз чиратыбызда аларның гаиләләренә булышырга, аларны ялгыз калдырмаска тиешбез. Якын арада һәркемнең гаиләсенә район хакимияте вәкилләре киләчәк. Барысы да социаль паспорт төзү һәм конкрет ярдәм чаралары күрсәтү өчен эшләнә. Ләлә Зайнуллина, Алсу Самигуллина, Илнур Кадыров, Татарстан яңалыклары өчен Буа районыннан. Татарстан Республикасы Диния нәзарәте башлангычы белән тормышка ашырылган гышыр садакасын җыю һәм халыкның мохтаҗ катламнарын азык-төлек белән тәэмин итү кампаниясе тәмамланды. Аның нәтиҗәләре буенча Татарстан Республикасында рекордлы күләмдә төгәлрәге 1377 тоннадан артык гышыр садакасы җыелды. Чагыштыру өчен Татарстанда 2017 елда 160 тонна гышыр садакасы җыеп таратылган иде. Мөхтәсибәтләр арасында беренче эшлектә Балык бистәсе, Питрәч һәм Сарман районнары. Шулай ук республикабызның башка районнары да зур активлык күрсәтте дип белдерде Татарстан Диния нәзарәтенең Зәкат хәйрия фонды генераль директоры Булат Мәрдәнов. Республикабызда гышыр җыю кампаниясе 2017 елдан бирле
зур адымнар белән алга таба бара һәм үсә. Бу эштә баш казыйбыз Җәлил хәзрәт Фазлыевның өлеше зур һәм елдан ел һәрбер районда мәчетләрдә гышыр садакасы җыела һәм күп өлеше шул урыннардагы мохтаҗларга тапшырыла. Яисә әйтик мәдрәсәләргә. Һәм шул исәптән безнең фондка Закат хәйрия фондына да тапшырыла. Мәсәлән, шулай ук Ярдәм хәйрия фондына да тапшырыла һәм без инде күбесенчә Казаныбыздагы мохтаҗ гаиләләрне шул ризык белән тәэмин итәбез. Татарстанлылар җиңү белән кайтты. Обилимпикс милли чемпионаты финалында безнең команда 2нче урынны яулады. 152 татарстанлы 28 октябрьдән 31-на кадәр Мәскәүдә узган Обилимпикс ил күләм чемпионатында катнашты. Ярыштан кайткан җыелма команданы туганнары һәм дуслары каршылады. Һәрберсе чемпионнар белән горурлана. Осталыклары 8 юнәлеш буенча 40 компетенциядә сыналды. Мәгълүмати технологиялар, хезмәт күрсәтү өлкәсе, туклану, медицина, сәнәгать, декоратив сәнгать, икътисад һәм финанс. Ярышларда мәктәп укучылары, студентлар һәм һөнәри белгечләр катнашты. Мин уйлыйм, менә бу конкурс ул һәр вакытта алга таба да шулай масса күләм матур итеп оештырылыр һәм безнең менә бүген җиңүчеләребез алар безне бизи. Алар республикага бүләк алып кайттылар. Безнең бүген бәйрәм, без бер гаилә, Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов гаиләсендә без яшибез, эшлибез һәм әлбәттә матур уңышларга ирешәбез. Башка хәбәрләргә күчәбез. Халкыбызның яраткан мәшһүр артисты Наил Дунаевны соңгы юлга озату мәрәсиме узды. Хушлашу Галискар Камал театрында үтте. Бирегә аның яраткан тамашачылары, театр, сәнгать әһелләре килгән иде. Наил Дунаев Курган зиратында җирләнде. Камал театрының сәхнәсендә тагын бер якты йолдыз сүнде. Тугрылыклы тамашачылары театрның үз коллективы өчен әлбәттә бу йолдызны алар әле бик озак сагынып, юксынып яшәрләр. Наил Дунай башкарган рольләрне санап кына бетерерлек түгел. Көзге ачы җилләрдә Ибрахим, Мирвәли иш аршин җир, Ак егет ай тотылган төндә, Гефест ташлама утны Прометей, Гаяз чаткылар, Мирзахан ташкыннар, Нияз соңгы хат, Марат туй алдыннан әсәрләрендәге образларны күз алдына китергәч тә Наил Дунайның бөеклеген раслап булыр иде. Андый рольләре аның бихисап булды. Күп сөйләми торган, һәр вакыт дөресен әйтә торган кеше иде ул менә Дунай безнең театрда да аннан бөтен театр җитәкчеләре аннан куркып торалар иде. Аның белән сөйләшү бик иде. Ул бөтенесе күрә иде. Бөтен кимчелекләрне күрә һәм шуларны әйтмичә калмый. Менә ул бик сирәк кеше дә була. Дунаев Николай Иванович Наил Дунай 1937 елның 3 майында Татарстанның Зәй районы Әхмәт авылында туа. Мәскәүдә Шипкин исемендәге югары театр училищесын татар студиясе тәмамлый һәм Татар академия театрында эшли башлый. Төрле планда төп рольләр башкаручы киң диапазонлы танылган артист. Күп кенә сәхнә образларыннан аның иҗади йөзенә хас булган ягымлылык, зыялылык бөркелә. Бер үк вакытта алар көчле кичерешләр һәм хисләргә тулы эчке киеренкелек, ышандыру көче белән сугарылган. Актерлык хезмәте белән бергә театр өчен пьесалар тәрҗемә итте. Казан мәдәният һәм сәнгать университетында актерлык осталыгы буенча укытты. Искиткеч актер. Менә сөйләп киттеләр. Театрыбызның йөзек башы, асыл ташы. Ул күпме гаҗәеп образлар тудырып калдырды. Күпме рольләрдә эшләде. 60 ел эшләде син театрда. Бер гаҗәп бит. Үлгенче дип әйтерлек. Әле менә ул ярты ел элек кенә дә эшләдер дип әйтәсем килә. Ул менә күз алдымда белән. Ничәдер ай элек, ничәдер 6-7 ай элек гөрләшеп утырып фотоларга төшкән Николайды да бүген юк. Ул безнең күңелдә зак-зак сакланачак.
өзінің кішіліктілігі, ғадилігі білен. Бейік артистны спектакль тамамлаганнан соң аяк үрә басып кул шапкан кебек, соңгы юлга да тамашачылар баш иеп кул шабып озаттылар. Дунаев Николай Иванович Наил Дунай Казанның Курган зират комплексында җирләнде. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. 9 ноябрьдән 16 ноябрьгә кадәр Уфада Галиаскар Камал исемендәге Татар Академия драма театры гастрольләре узачак. Гастроль репертуарына соңгы сезоннарның премьерлары һәм татар театр классикасы Зәңгәр шәл спектакле кергән. Спектакльләр Татар Нур театры һәм Мәҗит Гафури исемендәге Башкорт театры сәхнәләрендә тәкъдим ителәчәк дип планлаштырыла. Уфа халкы Фәрит Бикчәнтәевнең Булганчык еллар мөхаҗирләр спектакле премьерасын беренчеләрдән булып карыячак. Башкортстан башкаласында спектакль 12 ноябрьдә күрсәтелә. Казан тамашачысы исә премьераны 4, 5, 6 ноябрь көннәрендә карый алачак. Шәхси үсеш һәм үзеңне профессиональ яктан камилләштерү. Казан Федераль университетында Россия мөмкинлекләр иле платформасы көне булып узды. 4 ел эшләү дәверендә аның проектларында 15 миллионнан артык кеше катнашты. Студентлар тәҗрибәле экспертлар белән аралашып, үсеш өчен яңа юллар эзләде. Лекцияләрдә һәм остаханәләрдә катнашучылар резюмені дөрес итеп язарга, уңышлы чыгышларның сире нәрсәдә икәнен өйрәнде. Шулай ук фейк, ягъни ялган мәгълүматны аеру һәм булдырма усулларына да төшенде. Төп максатлары шәхси бренд формалаштыру. Әлеге чара волонтерлар, IT белгечләр, сәяхәт сөючеләр өчен дә файдалы булды. Кичкенә булсалар да инде зур җиңү яуларга өлгерделәр. Түбән Кама районының Сөенеч балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр халыкара конкурста беренче урын алдылар. Сабыйлар экология темасына багышланган спектакль тәкъдим итте. Әтиздән, ягъни 5 ноябрьдә алар башкалабыз Казанга килә. Бер конкурстан кайталар, инде икенчесенә әзерләнә башлыйлар. Нәниләр театр түгәрәгенә йөри. Актерларга нибары 5-6 яшь. Сәхнәдә үзләрен иркен тоталар. Камера алдында да каушап калмый нәниләр. Без гран-при алдык. Бик сөендек. Түбән Каманың 94-нче балалар бакчасында тәрбияләнүчеләр халыкара конкурстан җиңү белән кайтты. Артистлар жюри хөкеменә экология темасына кагылышлы спектакль тәкъдим итте. Biz бик нык тырыштык, бик нык әзерләндек. Шул бер ай эчендә диярлек. Безнең балалар 3 яшьтән алып 6 яшькә кадәр менә шундый бәләкәйләр шундый гран-при алдылар. Алда нәни йолдызчыкларны тагын зур бәйге көтә. Конкурс 5 ноябрьдә Казан шәһәрендә уза. Хәзер коллектив җиң сызганып яңа спектакль өйрәнә. Ләйлә Зайнуллина, Гөлия Нигъматуллина, Рафаил Рақипов, Татарстан яңалыклары өчен Түбән Камадан. Берничә минуттан соң чыгарылышыбызны дәвам итәрбез. Бездән аерылмагыз. Эфирда Татарстан яңалыклары, чираттагы хәбәрләргә күчәбез. Соңгы вакытта республикада маллар, кош-кортлар арасында кайсы йогышлы авыруларның таралу куркынычы зур. Йорт хайваннарын, кошларны вирустан саклау өчен нинди чаралар күрергә кирәк? Көзге ярминкәләрдә, гомумән базарларда ашамлыклар сатып алганда нәрсәләргә аеруча игътибар итәргә? Татарстан радиосының чираттагы иртәнге турдан-тур эфиры шушы мәсьәләләргә багышланды. Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин бу һәм башка сорауларга җавап бирде. Шулай ук ветеринария таләпләрен үтәү буенча да үз киңәшләрен бирде. Без дә аңа берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Идрис Мәдәрисович. Хәерле иртәләр. Республикада дуңгызларда Африка чумасы чире таралу куркынычы бармы? Бүгенге көндә шушы кабан дуңгызлары алар бит инде кукуруз кырларында, көнбагыш кырларында күзәтелә. Безнең республикада соңгы елларда бигрәк тә күп күләмдә утыртыла кукуруз һәм соңгы көнгә хәтле кар ягынча хәтле аларны без инде алабыз бөртеккә. Кемнәр дуңгыз тота? Беренчедән инде ябык режимда тотарга. Икенчедән менә шушы Әлки районына түгел монда инде безнең тирә-якта карантин буенча, президентның указы буенча 22 район керә. Шушы районнардагылар һәрберсе үзләрендә булган дуңгызларны бүген суйсыннар иде. Суеп иткә көтәргә түгел салкыннарның килгәнен, кар яуганын туңдырганны. Кайсы төбәкләрдә кош гриппы белән чирләү очраклары теркәлгән һәм нинди саклык чаралары күрелә? Bütün кышлар китми,
Китмәгәннәр алар хәзер кырларда ризыклар беткәч, урманда ашарга ризык беткәч, алар һәрберсе дә фирмаларга, тавык фирмаларына, каз фирмаларына, крестьян фирма хуҗалыкларына менә кемнәр бүген кошлар тоталар, тавыклар тотучылар бар бездә күп менә Мөслим районында 20-дән артыганда безнең фермер алар безнең лидер фермер хуҗалыклары кошлар тоту буенча анда казларда, үрдәкләрдә, күркә тотучы хуҗалыклар безнең күп. Чөнки быел Аллага шөкер ризык безнең азык культуралары шул исәптән 5 миллионнан артык бөртек кенә без җыеп алдык. Ризык бар. Аның бәясе быел былтыргы елга белән чагыштырганда түбән. Шуңа күрә мин әйтәсем килә, элекке былтыр битергән крестьян фермер хуҗалыклары эшмәкәрләр, эшкуарлар да быел киләсе ел өчен азыклар алып кош-кортларны тотарлар дип. Шуңа күрә безнең таләпләрне, ветеринарий санитарий таләпләрен үтәсеннәр. Малларны кытыру авыруннан саклау чаралары нинди? Аның инде төп таратучылары авыру төлкеләр торалар. Елында без дәүләт ветеринарий берләшмәсе эшчеләре белән аучылар, безнең күзәтчелек инспекторлары белән көз көннәрендә антирабический вакцина дибез инде. Вакцина куела. Менә кайда төлкеләрнең җыелган җирләре, су буйларына, урман эшләренә аланлыкларда менә бу әйберне без елдан-елында бу инде безнең президент ягыннан акча бүленеп дәүләт тарафыннан бушка бирелгән вакциналар белән без елның-елында эшләп эшне алып барабыз. Бу эшне туктатырга кирәкми. Быелгысы елда да аучылар белән бу эш башкарылачак. Ярминкеләрдә, базарларда сатыла торган ашамлыкларның сыйфатын тикшерү ничек оештырыла? Ярминкеләрдә ветеринарий берләшмәсе белгечләре ветеринар санитарный экспертиза үткәрелә. Безнең тарафтан да документлар белән тикшерелмәгән бу инде Меркурий аша ветеринар сапарының документы булмаган бер генә дә ризык кирми. Бу беренче чиратта сөт продукциясенә инде карата әйтелә. Аннан соң ит продукциясе һәм бөртекләр мал туарга сатыла торган инде фураж дибез миндә арпа, будай, сулы һәм башка бөртекләр һәрберсе дә ветеринар санитар сапарный документ белән китерелә. Идрис Мөдәрисович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Безнең белән элемтәдә Россельхознадзорның Татарстан буенча идарәсе дәүләт ветеринария күзәтчелеге бүлеге җитәкчесе Идрис Гатин иде. Китап кешелек дөньясының үткәнен, бүгенгесен, киләчәген үз кысаларына сыйдыра. Безнең һәрберебез китап битләреннән үзенә теләктәш, төпле киңәш бирердәй, ярдәм итердәй дус таба ала. Чаралышыбызны Китап алдым кулыма сәхифәсе белән Ләлә Зәйнуллина дәвам итә. Исәнмесез? Кеше кайда йөрсә, нинди үрләр яуласа да, күңеле белән туган ягында. Нурлат районының Киекле авылында Татарстанның халык артисты, әйдәп баручы театр эшлеклесе Рөстәм Галиевның бу китап күңел дәфтәре мәдәни чарасы кысаларында Шаклар китабын тәкъдим итү кичәсе узды. Аның әдәби иҗаты үзе турында, тормыш тасвирламасы, иҗады юлы һәм якын кешеләре хакында. Анда Киекле авылыннан башланган вакыйгалар чагылыш таба. Ул спектакльнең иҗади формалары, халык һәм эстрада сәнгате аша тамашачыларны үз китабы белән таныштыра. Бу җирлектә мин беренче шатлыклары, беренче кайгылары, туганнарым белән сөйләшү. Булар барсы да күңелне бүген бер мизгеле. Кичәдә сәнгать эшлеклеләре, Татарстан язучылары да катнашты. Ул менә шу театрның нигез ташларын кырган кеше, бинасын кырган кеше, һәм аны менә хәзергә кадәр ул җитәкләп бара. Үзе коллектив туплаган кеше, ул коллектив әлбәттә чыннан да шулай ук бүтән театрлар арасында аерылып тора. Миңа әлбәттә иң кадерлесе аның менә халыкчан булу. Менә шушы китап, шушы талантның ачык бер чагылышы. Очрашуда танылган якташларының талантын хөрмәтләүчеләр дә, сыйныфташлары, туганнары да бар. Район җитәкчелегеннән дә котлау сүзләре яңгырады. Сезнең иҗатыгызга үргәмез барсын, күтәрелсен. Тамашачылар һәр вакытта залларны тутырып торсыннар, куанып
етсенләр. Якташыбызның кичәсенә килдек бүген. Шушындый матур кичә оештыра. Ул бит әле язучы, артист, режиссер. Инде хәзер китаплары чыкканга бик шатланабыз. Менә шушы китапны алып укырбыз дип торабыз. Һәм аның үзенең спектакльләрендә бик иратабыз. Аның сөйләгән кызык итеп сөйли ул. Үзе бер тамаша кебек. Китап авторының киң кырлы иҗатын чагылдырган чара барышында Рөстәм Галиев уйнаган Язгы Ожаган, Бибинур кинофильмнарының үзекләр тәкъдим ителде. Рөстәм Галиев сәхнәләштергән спектакльләрдән үзекләрне Түбән Кама дәүләт драма театры труппасы күрсәтте. Татмедия бинасында урнашкан әдәби кафеда Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре журналист Рахман Шафигуллинның Асылбикә күз яшьләре китабы укучы хозурына тәкъдим ителде. Китапта берничә повесть, хикәя, очерк урын алган. Китап авторы 40 ел журналистика өлкәсендә эшли. Ул көрәш буенча чемпион хәрби кешедә. Мин инде язырга теләдем. Татар кешесе нинди вазгыятьтә, авыр вакытларда үзен ничек күрсәтә менә. Ул күндәмме, тәртиплеме? Әсәрдә татар халкының үткәне, борчулары, читкә сибелеп яшәүләре дә салынган. Шушы әсәрләрендә безнең авылның тарихын чагылдыра, аны авылдашларга гына укырга түгел, башкаларга да бик укырга бик кызыклы. Менә шушы Асылбикәне мин күрдем. Шул кадәр фәкыйрьлектә яшәп ятайм. Минем гомердә менә шу күңелемә кирип калды, хатын-кызга карата мәхәббәт. Автор 15 яшендә Воркута шәһәренә китә. Воркута шәһәрендә мин комбинат Воркута Угыльда 4 ел буена эшләдем. Мин шахта җирастында эшләүче электрослесармен. Яңа бер дөнья алып килде. Һәм бу тегенне язучылар дөньясына да түгел. Бу күпне күргән, зирәк фикерләр туплаган, фәлсәфәсе булган китап. Автор йөрәге аша үткәргәнен шушы әсәргә салган икән, ул укучысын һичшиксез табар. Кулга тотып укырлык шундый басма кешенең гомер юлдашы, киңәшчесе булып калыр дип бүгенгә саубуллашам. Балык, сыр, ит ашамлыкларын, татлы ризыкларны Казанның үзәк универсаль кибетендә янәдән татып карарга мөмкин. Абхазиядан Камчаткага кадәр күргәзмәсендә махсус рецептлар белән әзерләнгән чын ашамлыклар тәкъдим ителәләр. Продукция вкусная. Я, когда приезжаю, прихожу за рыбой. Яңа тотылган чавыча, палтус, ак балыклар, алтын төсендәге уылдык, тәмле тамакларга шатланырга нигез бар. Хуш исле аш тәрмәткечләр, аджик ашамлыкларны тәмлерәк итә. Адыгы Кубан сталарының сыналган сырлары сыер һәм кәҗә сөтеннән ясалган. Приезжаю сюда не первый раз уже. Это очень вкусный сыр. Аппетитлы ит ашамлыклары, казылык, нәзакәтле киек кош ите. Барысында татып карап була. Аш су бүлмәсенә үткен пычак һәм кискеч. Бакчага нык секаторлар, алар белән коры куаклыда кисеп була. Абхазиядан Камчаткага кадәр күргәзмәсе Сум кибетендә 6 ноябрьдә кертеп эшли. Бу атна кыскартылган эш атнасы. Халыклар бердәмлеге көнен бәйрәм итү уңаеннан 4, 5, 6 ноябрь көннәре ял булачак. Бу хакта республиканың хезмәт, халыкны эш белән тәэмин итү һәм социаль яклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итте. Пәнҗешәмбе көнне исә 3 ноябрьдә бәйрәм алды уңаеннан эш көне 1 сәгатькә кыскара. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Рекламадан соң эфирне хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Мин Чулпан Амири бүгенгә сезнең белән сау булашам. Сау булыгыз.